Ehking şeflere, tatar yaşları, alga barabız, birge biz buldurabız. Ehking şeflere, tatar yaşları, alga barabız, birge biz buldurabız. Салям, дуслар! Бу яшьләр тукталышы. Дуслар, siz de аптырадыгызмы, нинди яңалы барышлар икән дип бер дә борчылмагыз. Мин Зөлфия үз урынымда бу яшьләр тукталышының өлкәннәр көненә багышланган махсус чыгарылышы. Киттек. Хәзер сезне жизнелүү проектының иң актив катнашучыларының берсе Гөлшат апа белән таныштырасыбыз килә. Тормышны яратабыз, елмаябыз киләбез, йөрәктә без бит яшьлекнең икенче сызыгында. Үземне менә 18дәге шикелле хис итәм. Җырлыйсы килә, биисе килә, күкләргә карап, урманнарга карап, шигъри юллар чыгарасы килә. Урамда үтеп китсәң, әбиләрне, бабайларны, аларны сыйпап үтәм, аралашасы килә. Нәрсә җитмисен безгә адәм баласына хәзерге вакытта 21нче гасырда аралашу җитми. Жизнелюб проекты менә нәкъ шуны тормышка ашада инде. 2018 елда безнең Жизнелюб клубының беренче финал конкурсы булды, бит фестиваль финал конкурсы булды. Алтын бикә дип атала, менә күрсәгез инде. Мен анда шушындый титул. Бу, лента шуны аңлатайм сезне, җиңүче дигән. Җиңүче аңлата. Гөлшат апа әйтеп китегез әле, Алтын бикә конкурсында җиңүче нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Хөрмәтле дусларым, Алтын бикә конкурсында җиңү өчен тормышны ярата белергә кирәк, кешеләрне ярата белергә кирәк. Нәни баладан алып өлкән буынга кадәр, әгәр дә һәр кешенең ичке дөньясын, күңелен күрә белсәң, бер инде конкурсларда куркыныч түгел, рәхәтләнеп анда бәйрәмгә барган шикеллегенә барачаксың. Шуңа күрә минем омтылышым бар иде. Мин гомер буе конкурсларда катнашып килдем. Бу Алтын бикә конкурсында чираттагы шушындый бер җиңү генә булды. Мин хәзер Алтын бикә янында басып торсам, безнең хәбәрчебез Гөлназ күптән түгел Ижау шәһәрендә үткән татар кызы конкурсында булып кайтты. Гөлназ, хәтерлисеңме? Әле генә без дә бу сәхнәдә татар кызында чыгыш ясаган идек. Әйе шул Диләрә, бик әйбәт хәтерлим. Ул вакытлар. Эзрәк Масуда булып китте. Ярар инде Диләрә, син нәрсә? Башка кызларга да мөмкинлек бирергә кирәк бит инде. Әйдә әле гомумән, хәлләрен белешеп килик әле алар. Ничек, лаеклы кыз бар микән? Әйдә. Тик Диләрә, беләсеңме, миңа калса, сәхнәгә чыгар алдыннан иң кыены ул да булса, ничек тә дулкынлануны җиңү. Менә син ничек җиңәсең дулкынлануны? Мин мәсәлән үзем генә калырга тырышам. Үз сулышымны тыңлыйм һәм белгән духаларны укыйм. Кызлар ничек җиңәләр икән дулкынлануны? Әйдә, сорап карыйм. Киттек. Так, кызлар. Ничек сез дулкынланасызмы? Юк. Дулкынланыйм. Ничек тә булса җиңәсез бит инде сездән дулкынланмыйча гына булмый. Без уже монда тренинглар ясадык. Инсаф абый безгә бөтен нәрсәне өйрәтте, нәрсә эшләргә кирәк икәнен, бөтен нәрсәне эшләп бетердек инде. Шуңа күрә дулкынланмыйсыз инде димәк. Бәлки монда эш кызурак өлгерәләр, без өлгерәлмибезме диеп. Не до этого дисәң генә. Шуңа күрә дулкынланмыйча әйбәт чыгыш ясарга сезгә. Тукмаш кисәргә, чигәргә, телгә оста. Тарихны, әдәбиятны шәп белгән кызларны сәхнәдә сыный.
Жыр, бию, нәфиссіз, интеллектуаль бәйге бик кызлар сынатмый. Диләрә, беләсеңме, репетицияләрне искә алам да шундый кыен булып китә. Бигрәк авырый да алар. Гөлназ, сискә дә төшермә әле. Безнең кызлар ничегрәк әзерләнделәр икән? Аларның ничек үтте репетицияләре? Bizning repetitsiyalar bek ko'p bo'ldi. Biz kun sayin hazırlandik. Shunga ko'ra bizning eng yaxshi xoreograf bizning bilan ishladi. U bizni butun tochkalarga qo'yib, chekrak ishlarga ekan anlatdi. Shunga ko'ra biz barimiz da bek hazır. Biz hozir lazzat olib qatnashamiz bu baygada. Диләрә, сизәсеңме? Тиздән инде финал һәм менә без беләчәкбез татар кызы җиңүчесен. Син тажны тапшырачаксың. Син әзерме моңа? Дулкынланасыңмы? Аңа әзер булырга мөмкин микән, юк микән, анысын әйтә алмыйм. Ләкин ул бит таж гына, әйбер генә. Һәм мин аны бик рәхәтләнеп киләсе кызга тапшырачакмын. Һәм синең тиелга әйткән сүзләрең миңа бик ошаган иде. Мин бит инде татар кызы булып тудым һәм татар кызы булып калачакмын. Иң дулкынландыргыч мизгилләрнең берсе бүләкләү тантанасы. Кызлар төрле номинацияләрдә җиңү яулады. Гран-прига, машинага һәм тажга Үзбәкстаннан Лилия Камилова лайык булды. Бәхетле, мин бик бәхетле. Монда 14 кыз да bu бәйгедә ятырга лаек иде. Рәхмәт сезгә, бик зур. Мин иң бәхетле татар кызы. Рәхмәт. Татар кызы бәйгесе тәмам. Ә без Диләрә белән бик бәхетле, чөнки җиңүчеләр исемлеге тагын тулыланды. Татар кызы бәйгесендә киләсе елда Үзбәкстанда күрешербез. Дуслар, хәбәрчебез Наилә Идел яшьләр үзәгендә күптән түгел кунакта булып кайтты. Анда шундый кызыклы чара үтә. Төркия яшьләр фестивале дип аталган ничә илдән катнашучылар килгәнен беләсегез килсә, алдагы сюжет сезнең өчен. Идел яшьләр үзәгендә күптән генә түгел 6-нчы Төркия яшьләр фестивале узды. Чарада Казакстан, Дагыстан, Тува, Башкортстан, Татарстан һәм башка төбәкләрдән килгән егетләр һәм кызлар катнашты. Казан турында казакча бер-ике сүз. Сәлам, син кайдан килдең? Хәгыд, мин һеткә Башкортстандан, Эфе калаһынан килеп киттем. Сиңа ничек Татарстан? Мин яманда бик охшай, мин монда 4-нче тапкыр шикелле, 1-нче тапкыр әллә 5 ел килгәнем шул. Син ничек үзеңнең милләтеңне күрсәттең, нишләдең? Мин бәйнәм, чөнки мин үзем Гүзелдән бию ансамблендә бейем инде һәм аларда монда үземнең биюымны күрһәттем. Башкорт милләтендә биюләрдә нинди хәрәкәтләр кулланалар? Башкорт кызларының биюләре яй һәм хөкемле дип әйтәм. Әйдәгез, мин һенгә күрәтәм. Әйдәгез. Ага. Безнең Ничек, дуслар, минем шамы? Шамы зәкәле булса да. Бик зур рәхмәт. 7 көн дәверендә яшьләр Казанның истәлекле урыннарында булып, шәһәрнең мәдәни чараларда катнаштылар. Моннан тыш алар янына төрле спикерлар килде һәм аларның берсе Шаян ТВ каналы булды. Шаян ТВ, смотри, станешь лучшим ты! Матур моңлы монда көйләр, нинди көйләр бу? Салам, бу Ноғайдың җырлары. Мен Ноғайдан, Ноғай районы, Дагыстаннан. Бу нинди инструмент, домбыра булайым бу? Домбыра безнең ескі инструментimiz. Монда 2 струна булды. Менә сез бу форумда беренче мәртәбә шундый матур инструментлар белән. Беренче ел килгәнмен Татарстанга, Казанга. Ничек сезгә Татарстан? Бик зур, бик яру, бик яратамын. Сөйдем татарларды. Еңдә беренчеләй ярады тел, бер тел, екі халыкта. Әйдәгез әле тагын берәр нинди үзегезнең иң яраткан җырларыгызны миңа башкарып күрсәтегез әле. Яхшы. Тыңлыйбыз.
Savılma kelgende Külpüldegen kar yerge tüskende Dombaramda alarman Yürek sazın şalarman Kaygırganda iş aytman Dombaramda alarman Нейля Закирова, Радель Галимуллин, махсус яшьләр тукталышы өчен. Дуслар, бәйрәм белән яңалыклар турында да онытмаска кирәк. Бу атнаның дайджестын сезгә тәкъдим итәм. Галескар театр исемендәге театр бинасы янәшәсендә Айда костюм дип аталган төрле халыклар фестивале узган. Тамашачылар костюмнарны күреп кенә калмадылар, халык уеннарында уйнап, милли ризыклардан авыз итте. Безгә ирешкән фикерләр буенча чара бик күңелле үткән һәм һава торышы да бик яхшы булган. Дагестан Республикасында узган бер туй Гиннес рекордлары китабына кергән. Күз алдыгызга китерсәгез, бу туйда игътибар 10,382 кунак булган. Кияү белән кәләшне котларга дуслары Нарын кала мәйданында җыелган. Монда нинди зур торт булган икән, мин дә күз алдына да китерә алмыйм. 3-6 октябрь көннәрендә самбо буенча Татарстан Республикасы президенты кубогы өчен ярыш узды. Анда 20 илдән артык катнашучы килде. Алар арасында Италия, Франция, Казахстан, Германия һәм башкалар. Әлеге ярыш дөнья чемпионаты алдыннан әзерлек турниры булып торды. Менә шундый яңалыклар иде бу атнага. Инде спорт темасына кирип киткәч, Разил безгә бу атнаның нинди спорт чарасына репортаж әзерләгән икән, әйдәгез карап китик. Еш кечкенә чакта апа белән бадминтон уйнарга ярата идем. Әмма вакыт бара-бара әлеге уен якты хатигәләргә генә әйләнде. Әмма бүгенге ярышчылар әлеге уен белән киләчәгендә бәйләргә телиләр. 30 сентябрьдән 13 октябрьгә кадәр гимнастика үзәгендә 19 яшькә кадәр юниорлар һәм юниоркалар арасында бадминтон буенча дөнья чемпионаты уза. Әлеге ярыш үзенә 43 илдән 400-гә кадәр спортчы һәм 100-гә якын дөнья һәм Европа бадминтон федерациясе хөкемдәрләрен җыйды. Менә дөнья чемпионатына эләгер өчен спортчылар нинди ярышлар аша үтәргә тиеш? На чемпионат мира отобрались на самом деле самые сильнейшие бадминтонисты России. Это члены сборной страны, участники первенства России, участники первенства Европы до 17 лет. Значит, среди них я могу особо отметить Карпова Георгия, который чемпион, вернее, в этом возрасте победитель считается первенства Европы. Голубева Мария, двукратная победительница первенства России. 2 представителя Казани. Есть, значит... Бадминтон бик динамик булу сәбәпле җанатарлар трибунасы янында махсус массаж өстәлләре тора. Һәм әлеге әзерләнгән урыннарда командаларның табиблары ярышчыларга массаж ясыйлар. Бөтен матч дәвамында җанатарлар бер мизгелгә дә тынмыйлар. Һәм шулай ук мәйданчык янында тренерлар ярышчыларга киңәш биреп утыралар. Бадминтон калганда башыма баланчык ышканын сизмичә дә калганым. Әмма шуңа да карамастан чемпионат бик кызык булды. Яхшы әле баскетболга бармаганбыз. Кызлар, беләсезме, мин бик тә камера алдында басып телевизорга төшәргә яратам. Ә сез нәрсә яратасыз? Мин биргә яратам. Мин җырларга да яратам. Шулаймыни? Менә безнең киләсе сюжеттагы катнашучы бик матур егет һәм ул шулай ук җырларга ярата. Әйдәгез карап китик. Әйдәгез. Артымнан барма дип әйттем инде. Мин тавыш язырга барам. Менә син ничисең инде анда? Шу кадәр барасың киләмени соң? Ярар инде алайса, әйдә киттек. Әгәр дә шундый мөмкинлек бар икән инде, әйдәгез әле сез әлеге моңлы тавышлы егет белән танышып калыгыз. Бүген бездә кунакта Рәсим Фасыхов.
Selam. Сәлем, Рәсим. Шундый матур итеп җырлыйсың. Кайчаннан шөгыльләнәсең син күңелеңдә? Күптәннән инде яшьтән үк. Аның турында без тулырак сөйләрбез. Җырга килгәндә мәктәптә укыганнан бирле 2004 елларда минем җырга карата мәхәббәт тагын каты уянды. Минем рәхмәт әтиемә әйтәсе килә, әбиемә, Алтыфа Юнусның инде. Һәм инде бик зур рәхмәтне әйтәсе килә минем класс җитәкчем Федор апага инде. Ул мине күреп алып, син җырлыйсың икән, тавышың бар икән, әйдә концертлар куйыйк әле класс белән дип менә шулай класс белән концертлар куеп, без авылларда концертлар куеп, шул концертта кергән керемнәребезне туплап, без киттек буларга сәяхәткә. Менә шулай тотынды минем сәяхәт җыр дөньясына. Корале дарс белән дә шөгыльләнәсең инде әле? Юк, бу беләсеңме нәрсә? Кемнәр безгә килеп фальшивый җырлый, менә җырлаган вакытта инде, менә җырлаучылар бар дигән. Шуларга менә башларына куясың, шулай инде капый. Электронизм дип айтып. Лексингә ноталар. Үз системасы да бар икән ул. Бар, һәр нәрсәнең үз ише бар, һәр нәрсәнең үз җыры бар. Син үзең җырлар язган вакытта нинди дә булса инструментлар кулланасыңмы? Башта инструмент аласың инде. Аласың. Бу нинди Бу инструмент? мелодика дип атала. Ишә язып, нисен инде шушы белән инструмент белән бу мелодика дип атала. Аннары яратам төрле специфичный инструментлар менә ул безнең башкорт хорай дип атала инде. Вот бу белән әзер өйрәнеп үзләштереп киләм. Менә матур инструмент диме безнең этнический. И менә бу ягыннан карасам, бу ягында шәкәт теге торнад тавышларын Айдар абса вата, Арлах вата. Сәргәләйин. Моны билгеле бер төрле эрергә кирәктер, ниме? Миңа әйткәне, улым күп сөйләмәк кичкенәдән телне кыстырып калырлар дип, менә шуннан калгандыр инде телне кыстырып, менә шунда мунштук ясыйсың да инде. И ашай. И ни белән дыхание белән ни белән эшлисең инде. Ничек итеп кушасың син аларны? Мин аранжировка ясаган вакытта нинди уен коралларын кулланасың белән уже менә уйда уже нәрсә буласың. Менә мәсәлән шул урында безнең менә монда бүтәндә тавыш бара. Менә монда бэк вокал дигән нәрсә бар бит инде, то есть артта ишетә торган тора торган тавышлар. Анда шулай үземнең тавышлар инде. Менә монда инде мин шушы мелодиканы кулландым инде микрофонга кереп. Яздырып чыктым шушындый партияны инде. Беренче чиратта җырчымы, әллә инде композитормы? Үземнең музыкант дип саныйсы килә, чөнки уен коралларында Аллага шөкер уйнарга яратам. Инде беләм, әзрәк әле киреләп менә хәзер төрле уен коралларын үзләштерә башладым. Струнный уен коралларын, хәлле уен коралларын үзләштерә башладым. Композиторлыкка килгәндә күңел халәтеннән тора инде. Мәсәлән, ки үзеннән үзе килеп чыга икән минем тизгенә телефон алып яздырып алам да, шул килгән кисәктән алып студияга кайтып, үземнең шунда бүлмәмә кайтып инде музыка белән тет-а-тет состояниесендә калып, аранжировканы шулай эшли башладым. Шулай барлыкка килә минем җыр, композиция шулай барлыкка килә. Мин ноулып китеп бөтенләй яткан бит тавыш яздырга килгән кеше идем. Без соң башлыйкмы? Әйдә башлыйк. Безнең тапшыруыбыз дәвам итә.
Минем бер дә әбиләр янында басып торам дип әйтәсем килми, чөнки монда тормыш яратучы яшь кызлар. Сәлам барыгызга да. Сәлам. Карагыз әле, минем сезгә шундый берничә сорауым бар. Хәзерге вакытта яшьләр сленг дип аталган шундый сүзләр белән сөйләшәләр, яшьләр сленгы. Аны турында ишеткәнегез юкмы? Бар. Бармы? Яшьләр сленгы. Бар, әйе. Менә берничә сүз бар шундый. Мәсәлән, хайп нәрсә икән ул? Мин белмим. Сәлам дигән шикелле була инде ул. Хайп. Күптән түгел генә укыдым я, менә исемдә түгел. Ул приветствие, наверное. Сәләшкәнгә шагыйрә. Wi-Fi нәрсә ул? Wi-Fi, интернет. Интернет инде. Wi-Fi белән кулланасызмы? Юк, мин кулланмыйм. Сез Мин тоже кулланмыйм. телефонда еш утырасызмы соң? Утырам, менә Инстаграмга бик Инстаграмда утырасыз? Ие, хәзер бик шады Инстаграм, анда бик күңелле әйберләр, бик кызык сөйлиләр, блогерлар. Менә Китайдан, Голландиядан, каян гына юк, как будто менә үзең шунда йөрисең. Инстаграмда утырасызмы ничек? Юк, мин Инстаграмда утырмыйм. Менә сез селфи нәрсә икән беләсезме? Үзең фотога төшерү. Әйе, бик дөрес. Әйдәгез бергә селфи ясыйк, шушы матур көнгә. Телефоннарны чыгарабыз хәзер. Бырырга кирәк камераны. Ой, чыгып китте. Икене. Кыска сезнең белән дә. Күргәнегезчә, әлеге проект катнашучылары өлкән яшьтә булса да җырларга бик ярата. Менә Шаян ТВ каналында баручы Сәйлән проекты катнашучылары кечкенәдән җырларга яратып үсә. Талия, безнең хәбәрчебез, аларда күптән түгел кунакта булып кайтты. Моның ничек булганын киләсе видеосында карыйк. Ул башкаларга охшамаган, заманча, якты һәм ихлас. Бу иң талантлы балалар һәм тәҗрибәле остазлар. Бу Сәйлән проекты. Шаян ТВ каналында Сәйлән телевизион музыкаль проекты кызганнан-кыза бара. Хәзерге вакытта ярым финал һәм финал тапшырулары төшерелә. Һәр эфир алдыннан кечкенә йолдызлар тәҗрибәле остазлар белән очраша. Алар өчен танылган артистлар, җырчылар, стилистлар һәм башка бик күп төрле кызыклы шәхесләр истәханәләр үткәрә. Мәсәлән, бүген биредә театр һәм кино артисты Гүзәл Сибгатуллина балаларга актерлык серләрен ачты. Мин бүген балаларга әйттем, бу бәйге түгел, бәйге дип аталса да, ул сезнең өчен бәйрәм, чөнки сезне дуслар, әти-әниләр, бөтен республика карый һәм сез Сәйләнең беренче чыгарылышында катнашасыз. Ул мизгелне исегездә тотыгыз. Һәм мин аларга бүген нәрсә дип әйтәсем килә? Аларга зур якты юллар теләп каласым килә. Алар инде җиңүчеләр, алар инде йолдызлар. Артист һәр яктан да камил булырга тиеш. Әлбәттә, аның тышкы кыяфәте дә чыгарылма түгел. Шуңа күрә катнашучыларыбызга да бу турыда бик күп кенә киңәшләр бирелде. Матурлык серләре белән ТНВ каналында баручы мин тапшыруының стилисты Лилия Исмагыйлова уртаклашты. Артистларыбыз бик яшь булсалар да, алар инде тышкы матурлыкның мөһимлеге турында белә икән. Шуңа күрә стилистка сораулар явып кына барды. Мен косышынан да бу бик тә матур образлар сөйләнгән. Менә мин инде аңлавымча алар шундый эшнәдә көчле сәнгать кешеләре. Аларның әле шуны барысы да алда киемнәре менә идеаль рәвештә туры килә дип әйтә алам. Чөнки шуннан да әтиәни тырышлыгы да күренә. Шуннан да күп кенә теге күзәтелүләрдән сөйләнгән киемнәр, чөнки акцентлар дөрес, төсләре дөрес, бик тә матур. Шул вакытта аларның бизәкләре дә бар, татар телен безнең, татар халкының бизәкләре бөтенсез сакланган. Менә калсалар бик матур сәхнә кешеләре булып чыгыш ясаячаклар. Дилә, син әле генә бик талантлы стилист Лилия ханымда остаханәдә булып кайттың, һәм син мода турында хәзер бик күп әйберләр беләсеңдер инде. Менә остаханәдән соң син минем өчен нинди киңәшләр бирә аласың? Менә мин тапшыруда, телевидениедә матур күренер өчен ничек киенергә тиеш? Сезнең бик каты матур яшел күзләр, шуңа күрә сезгә күбрәк яшел киемнәр кирәк, сез бик каты гармоничный дисәм буламы инде? Трахшаксыз. Лилия ханым телевидение ачык төсләрне ярата дип әйтте. Шуңа күрә сезгә киңәш бирәм ачык төсләрне сайларга.
Unutmagыз, Сейлән проектын 6 октябрьдән һәр якшәмбе Шаян ТВ каналында карый аласыз. Талия Тхватуллина, Ильяс Хаялин махсус яшьләр тукталышы өчен. Шулай итеп, дуслар, безнең өлкәннәр көненә багышланган махсус чыгарылышыбыз «Жизнелүү» проекты катнашучылары танышуы белән тәмамланды. Әйдәгез, кызлар! Бәйрәм белән! Яшьләре алга